Мы с вами Без услышали сезнең белән Татарстан радиосының шакыру авазын ишеттек. с этими позывными. Элек Татарстанда яшәүче кешенең һәр иртәсе әлеге шакыру авазы белән башлана иде. В основе Бу шакыру авазының нигезендә лежит Александр Ключеревның Гөлшат Зәйнәшева сүзләренә иҗат ителгән «Туган җирем Татарстан» җыры ята. сегодня Бүген без сезнең белән әлеге җырның сүзләрен, көен тыңларбыз һәм ансамбль җырчылары белән әлеге җырны җырларга өйрәнербез. ансамбля. Прослушаем слова. Сүзләрен тыңлыйк. Гөлшат Зайнашева сүзләре «Туган җирем Татарстан». Идел ярларына нурлар сибеп, матур булып ата бездә таң. Таң шикелле якты туган илем, бәхет биргән җирем Татарстан. Кая гына китеп, кайларга бармадым, сагынып кайттым Иделем таңнарын. Биш диңгезгә карап елмайгандай, балкый безнең Казан ерактан. Кыры җирне шаулы диңгез итә, хезмәт сөйгән халкым Татарстан. Күпме җырлар җырлый халкым бүген, туган җирем синең турында. Мин бәхетле сине сөюемне әйтә алсам шушы җырымда. Прослушаем. Җырның көен тыңлыйк. Вместе Бергәләп җырлап карыйк. Идел ярларына нурлар сибеп, матур булып ата бездә таң. Таң шикелле якты туган илем, бәхет биргән җирем Татарстан. Кая гына китеп, кайларга бармадым, сагынып кайттым Иделем таңнарын. как вы заметили, Игътибар иткәнегезчә, әлеге җырның башлангыч өлеше һәм кушымтасы бар. Әйдәгез, тагын бер тапкыр җырлыйк. поем. Идел ярларына нурлар сибеп, матур булып ата бездә таң. Таң шикелле якты туган илем, бәхет биргән җирем Татарстан. Кая гына китеп, кайларга бармадым, сагынып кайттым Иделем таңнарын. Удивительно красивая песня. Александр Ключеревның «Туган җирем Татарстан» исемле искиткеч матур җыры.
Она всегда была Бу в җыр репертуаре һәрвакыт государственного Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең репертуарында булды. Без аны һәр юбилей концертларында башкардык. репертуаре самых Ул бийек җырчыбыз Илһам Шакиров репертуарында да булды. И в нашем Безнең репертуарда да ул һәрвакыт татар халкына гимн буларак яңгырады һәм яңгыраячак. татарскому народу.